Васина Алена Андрей кызы Буа районы Зур Фролова мәктәбенең 7-нче сыйныф укучысы, милләттән буенча рус кызы. Габдулла Тукай, ана догасы. Менә кич, зуравыл өстендә чыкты нурлы ай калкып, көмешләнгән бөтен илер, вә сихерләр тара балкып. Авыл тын, иртәдән кичкә кадәр хезмәт итеп арган халык йоклый, каты, тәмле вә рәхәт уйкуга талган. Урамда әрмәтләрдә, авыл үлгән, тавыш-тын юк. Авыл кырыенда бәрәдә фәкать сүнми тора бер ут. Әнә шул өй эчендә, йөстүеннән соңра бер карчык, намазлыкка утырган, бар җиһаннан күңеленә арчып. Күтәргән кул догага, яд итә ул шунда үз углын. Ходаем ди, бәхетле булса иде сөйгән газиз углым. Тамадыр мискиненең тамчы-тамчы күзләренең яшь. Карагыз, шул дугамы инде Тәңре каршына бар.